Шулай да мин илнең төрле почмакларына, төрле төбәкләренә һәр вакыт шушы урында алсудан сәлам әйтәм. Мен чынлыкта аның башка регалияларын әйтеп тә торды түгелдер бәлки. Татарстанның халык артисткасы. Мин Алсуга һәр вакыт шушы урында рәхмәт әйтәм. Бергә җырлаган өчен генә түгел, бәлки балалар өчен. Чөнки күп кенә безнең балаларыбыз, татар башкорт балалары Алсуның нәкъ ана шулай үз әти-әнисенең туган телендә, татар башкорт телендә җырлый башлаганнан соң, күп балалар барыбер башкачарак карый башладылар миңа калса үзләренең телләренә, гореф-гадәтләренә һәм томырларына. Менә бу зур тәрбия. Ничек рәхмәт әйтмисең? Чөнки бүген рәхмәт әйтәбез Алсуга бергәләп. Бүген туганнар шундай үзенчәлекле көн инде, бүген сюрпризлар көне. Ил буенча төрле шәһәрләрдә ничәмә концертлар бирдек, ничәмә тапкыр шушы җырны җырладым. Һәр вакыт мин сәхнәдә Алсу экранда. Бүген чынлыкта кызыклы һәм үзенчәлекле көн, чөнки беренче тапкыр Алсу экраннан шушы сәхнәгә төшәчәк. Пожалуйста, Татарстан халык артисткасы. Серега, не могу говорить. Алсу! Добрый вечер. Позвольте, буду сегодня говорить с вами на русском немножко. Во-первых, добрый вечер. Счастлива быть здесь. Спасибо большое Айдару за предоставленную возможность петь перед своими земляками, своими родными людьми. Айдар, я тебя от всей души поздравляю с 25-летием творчества. Это большой очень срок. И, как мы видим, популярность, она, сама говорит за себя. Полные залы. И чтобы так было всегда, я тебе от всей души этого желаю. Вот. Конечно же, не могу не спеть для вас еще что-нибудь. С большим удовольствием.